Сен кім? Айгүл? Сен мені? Кімде Айгүл? Габдрахманова? Айгүл Габдрахманова. Тоқтағыз әлі. Тоқтағыз. Тыңлағыз. Ешітесіз бе? Ярақтан, бек ярақтан, ақырын ғана бір жыр алла. Ах, bu немде ерек үзгішімім. Қойда ешіткенім барсың әлі менің бұл жырны. Нешлеп әлі ол менің жанымны шулай өтіп ала. Көңілім сихірленіп мұң ағылған тарафқа үйгірем. Ол яқында бәғірлерімні тілгәли елисыны кетірем. Елим, рәхәтленіп өксіп елим. Язмыш, рәхмәт сиңа дүрт тәрәзлі, шин қапқалы, салам түбәлі үйін, шул үйнің әтінің иске тұнына көміп йықлатқан үй ялдысы үшін рәхмәт. Tuğanı, terezeleri, kümelerimi
кичкене чагымда дөниме авылга кайта идем. Аның бәлешләре. Үч пышмаклары. Кыстыбай! Уф, сен дә булсаң котыртып торма әле. Әйдән бийбез. Мине бийсем килә. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, бывает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами. Туктагыз әле. Бу бит бию түгел, Нәрсә? Бию! селкенеп туру. Слушай, давай не будем, а? Чын бию бит андай булмай. Инде була. Менә һәр милләтнең үзенчәлекле матур бию бар. Мин яшәгән төбәктә бер төрле. Кайда? Төбәктә. Ну, а син кайсы? Ничегә ул? Төбәктә. Менә шунда. Нәрсә? Миңа бию шады. Хәтта гашык булдым. Ничегә әле ул? Қалай түгеліктер, Туктагыз. Сөндерәй музыканы. Айгыл килер монда. Нәрсә булды, нәрсә? Гашык булдым дигәннән, синеңчә һәр милләтнең дә мәхәббәте үзенчәме? Юк. Мәхәббәт ул үзенчәлекле хис һәм кичереш. Монда йөрәкләр генә сөйләшә. Йөрәкләр сөйләшә. Тавышсыз. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә. Йөрәкләр бер-берсен чакыра караңгы, яңгырлы төннәрдә. Йөрәкләр сөйләшә. Күзләренең төбендә сагышлар тынганнар, сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Йөрәкләр сөйләшә, фикерләр кайнаша моңнарга түгелеп. Сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Бу синең һәм минем күңелем үзара мәхәббәт өләшә. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә, йөрәкләр тавышсыз сөйләшә.
Айгүл. Который Габдрахманов. Хәзер хисләр юк. Замана икенче. Һәм менә моңа берсе дә җырламый. Эй, Эльвина. Замана шулук. Әдәмнәр генә башка. Хисләр, мәхәббәт булмаганга, гаиләләр тарала. Кыскасы, этле-мәшеле яши башлар инде. Этле-мәшеле дигәндә. Киленнәр не әйтәм әле? Кайнаналары белән этле-мәшеле яшиләр. Белмим. Не бүлә торгандыр туган ирләренең әниләре белән. Аллага шөкер. Менә без кайнанам белән шөкердәшеп торабыз инде. Шөкер. Ул да канагать, мин дә шат. Мин аны олылап, зурлап, әнкелеп кенә йөрим. Ул исә миңа кызым дип кенә тора. Күпләргә шушындый ягымлылык җитешми. Киленнәрнең күбесе үзләре артында кайнаналарын безнең карашка. Киленнәре кайнаналарын. Ай! Безнең йылан дип атыйлар. Килешә торган нәрсәме бу? Бит төп гаеп киленнәрнең үзләрендә. Шит йортка килеп төшүгә югалып калалар. Беренче чиратта үзләренең кеше, оннан соң гына килен икәнлекләрен оныталар. Шуны оныттыңмы? Сине кем хөрмәт итсен инде? Шуңа күрә башта кайнанаңа кеше икәнлегенне танытырга кирәк. Аллага шөкер, менә мин үзем кеше икәнемне беренче көннән истә тоттым. Әйтергә кирәк, җиңел эш түгел. Әлбәттә, башта кайнанам да миңа килен итеп кенә караган иде. Киленнәрнең хәле билгеле инде. Ашы таңнан тора, ашарга, эшергә әзерли, ашата, эшертә, аннары эшкә чаба. Кай вакыт үзе ашарга да өлгерми кала. Кишен тагын шулык хәл. Хәер, анысына түзәр идең. Кухняга кирип өлгермисең, иске дүмәшнигин идәнгә ышкы-ышкы синең аттан шунда кайнана килеп керә. Нәрсә пешерәсең? Әгәр дә борчак ашы пешерәм дисәң, ул сиңа борчагыңны юа күр, яисә борчагыңның шүпләрен айыра күр ди. Гадәте шундый. Көн сайын шулай. Беренче көнне бер дә кухняда ялгыз гына калдыра алмады ул мине. Килә дә кирә. Киңәш кенә биреп калса бер хәл. Юк, ничек эшләгәнне күзәтеп тора. Минем дөньяда сөймәгән нәрсәм эшләгәндә кешенең карап торуы. Каушап төшәм. Ул кухнядан чыгып киткәч кенә тынычланып калам. Ул чыгып өлгерми, кыштыр килеп, тагын килеп керә. Бәрәңгә салырга вакыт түгелме? Җинашуларым килә. Ләкин түзәм. Вакыт бугайынки, хәзер салып җибәрәм дим. Бераздан тагын аның тавышы. Тыз салырга вакыт түгелме? Көн сайын шулай. Харык булдым. Йөрмәле монда кара-кырга эш пешереп әйтмәсең бит. Түздем дә, бу җин каршыгым моннан биздермәсәм, акылдан яздырачак ул менә дип уйлана башладым. Шулай уйлый торгач, бердән бер көнне башыма бер уй тулды. Шулай, бер ял көнне кухняда ашарга пешереп бирим. Ишетәм, кайнанам кыштыр килеп монда тама килә. Аллага тапшырдым мин әйтәм. Тәвәккәлим. Әле генә кайнап чыккан чәйнекне кулыма алдым да, ишеккә артым белән борылып көтеп торам. Аның кирип, бәрәңгеңне әрчедеңме әле дип әйтүе булды. Сискәнеп киткәндәй кисәк кенә борылдым да, ай дип кулымдагы чәйнегемне аягына тотып бәрдем. Шуннан ни булганын әйтеп тә бирә алырлык түгел. Башта 70 яшьлек кайнанам баскетболистка шикелле түшәмгә сикерде. Аннары бей йырткыч тавышлар чыгарып, дип кычкырып җибәрде. Күзләре аш тәлинкәсе шикелле булды. Үзе тагын каравыл үтерде дип кычкыра. Иренең дә кытышты. Мин бер нәрсә дә булмаган шикелле, ой Аллам, нәрсә булды соң бу? Хәзер ярдәм
дип йөгереп килеп, көчкә тынычландырып, төрле чараларын күрергә тырыштым. Менә шул көннән алып, минем кайнана ник кухняга кирип карасын. Бүлешер әйберебез дә бетте. Бер-беребезнең хәлләрен белешеп, Аллага шөкер дәшеп торабыз. Ул да канәгать, мин дә шат. Менә шулай, кадерле туганнар, киленнәр дә кеше бит. Оф, туйдым багыл сатудан. Мине бейсим килә. Бәлки син дә кушылырсың. Кушылам? Тик сез үзегезчә, мин үземчә. Килештекме? Килештек. Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи. Жырларыбызга. Ни жите? Шулай. Язмышымнан һич тә зарланмыймын. Ходай миңа биргән күп нәрсә. Сулышым белән җирне җылыталам, җылытырга әгәр кирәксә. Укыннарда биеклекләр күрәм, кара төннән табам яктылык. Күккә шисәң утлы күмер дә бит, йолдыз булып китә атылып. Кирәк булса булыт булып агылам, яңгыр булып явам кирәксә. Шингән гөлләр кабат тереләләр, хисләр яңгырыма эләксә. Кояш нурларыннан кашны үреп, яшен итеп күккә шартлатам, аклыгымны чәчәкләргә бирәм, ярсуымны җиргә таратам. Гигант булмасам да кәрлә түгел, бәхетемә җитә буйларым. Карурманнар, зур дәрьялар аша, таулар аша үтә юлларым. Ибрәнгән хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда җыр якын күңелгә. Җыр бит ул яшәтә, җыр бит ул яшәтә, картайтмый кешене гомергә. Җыр керсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Нинди җыр диеп сырласын сөйләп, киләчәк кешесе юлларны.
Болмасын өмірлер заяға Шәшек көк ашылып Сейбет нұр яқтылық Тусын жыр матур жыр дүнияға Жыр кірсін көңілге Һәм қалсын өмірге Жырлайық біз матур жырларына Әмініндей жырдейіп Сұғыласын сөйлеп Келешек үшін сыйларына Сағышын, шишмәләр ағышын Алдым мен мұң етіп жырыма Йөрәкләр шатнарда, ең ауыр шақларда Кішіні қылқара жырғына Жыр кірсін көңілге, һәм қалсын Жырлайық біз матур жырларына Әмініндей жырдейіп Сұғыласын сөйлеп Келешек үшін сыйларына Жыр кірсін көңілге, жыр кірсін көңілге Һәм қалсын өмірге Жырлайық біз матур жырларына Әмініндей жырдейіп Сұғыласын сөйлеп Келешек үшін сыйларына Әмініндей жырдейіп Сұғыласын сөйлеп Келешек үшін сыйларына Келешек үшін сыйларына Әмініндей жырдейіп Сұғыласын сөйлеп Келешек үшін сыйларына Келешек үшін сыйларына Бик зур рахмет келгеніңіз үшін. Келген әрбір қонақтарға бек зор рахмет. Бірінші курс. Сіздің алдан башыйым. Сіз болмасаңыз мен ойым шықпас ем. Разинасың ата бек зор рахмет. Гүлназимасын сізге ата бек зор рахмет. Бек зор рахмет барлығыңызға да. Менің бәхітіме тиді бұл 4 ел оқу. Мен көп алдым. Бек көп алдым. Бұл мәдениет ішінде. Бек зор рахмет. Ребята, скажите, а мы можем фотографию сделать членами жюри? И на сайте